Казан Экспо Россия Ислам дөньясы 14-нче халыкара форумы кысаларында бүген шеф-поварлар ярышы башлана. Анда 13 илдән 100дән артык пешекче катнаша. Форумга әзерлек барышында төрле илләрнең танылган ашчылары журналистларга милли табын ризыкларын тәкъдим итте һәм кайберләрен әзерләү серләре белән уртаклашты. Тулырак итеп хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажында. Казанда 2 көн буе ислам дәүләтләренең милли аш-су осталары истаханәләр күрсәтә. Бүген без Азербайҗан милли ашлары белән танышырбыз. Аны безгә Тахир Әмирасланов күрсәтә. Азербайҗан милли ризыклары турында Бөтендөнья ислам кулинария берлеге президенты алдынгы пешекчеләр ярышының жюри рәисе Тахир Әмираслановның сәгатьләр буе сөйләсә дә сүзе бетми. Аның 100дән артык китабы басылып чыккан. Татар kardeşlerimizi davet edirik. Татар kardeşlerimizni de şulay ук бар халыкны көтеп калабыз. Мирегә килсеннәр, безнең милли ризыкларыбыздан авыз итсеннәр, тәмин татып карасыннар. Кабып карарлык тәмле ризыкларның исәбе-хисабы юк. Татар утарында тәкъдим ителгән люля кебаб, долмадан тыш безнең кыстыбыга охшаган кутап та бар иде. Аның икенче атамасы кәттә. Азербайҗан милли ризыклары арасында ит өстенлек итә, әмма алар татар халкының данлыклы камыр ризыклары белән дә кызыксына. Хәзер инде алар безнең бәлешләрне пешерергә телиләр. Алманыкын, гөбәдияне шада аларга бик зур бәлеш. Ә без итнеке больше. Шашлыклары тәмле, сарык итеннән пешергән ризыклар бик тәмле булды аларның. Азербайҗан милли ашларында камыр ризыклары әз дип әйтәләр. Мин килешмәс идем. Менә биредә 3 төрле ризык күрсәтелгән. Берсе бәрдә нан исемле. Бу камыр һәм йөземнән ясала. Икенчесе иранан кәтәсе һәм өченчесе Карабах кәттәсе. Чәй эчәргә барысы да бик тәмле. Шәкер бура дип аталган әлеге камыр ризыгы да үзенчәлекле. Аны үзара тормыш агачы дип йөртәләр. Нәүрүз бәйрәменә һәм туйга әзерләнә. Ул да пәхләвәгә охшаган, әстерхан чикләвегә кушып пешерелә. Төрки халыкларының айруча Азербайҗан табыны бай. Шул исәптән татарныкы да ким түгел. Әмма аны дөнья күләм танытасы иде ди Тахир Әмирасланов кебек аш-су осталары белән мастер-класслар оештыручы Зөфәр Гаязов. Бөтен безнең татар ашлар бик тәмле, бөтен халыкны аны күрсәтергә кирәк. Нәкъ менә шундый дөнья күләм танылу мөмкинлеге бирә дә инде Казан Экспо Россия Ислам дөньясы 14-нче халыкара форумы кысаларында узган шеф пешекчеләр ярышы. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.